Барлык дөньяны, бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбия кылып, адәм балаларын иксез-чиксез ризыклар, нигъмәтләр белән тәэмин итеп ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан, яратып әйтелгән шушы юлбашчыбызга, җитәкчебезгә, укытучыбызга Бөтен эшләребездә безнең үрнәк булып торучы, безгә зур, олы дәрес биреп калдырган сөекле пәйгамбәребезгә, Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: Вәстәгыйну бис-сабри вас-салати ва иннаһа лакабиратун илля алал хашигин. Бик зур ике гыйбадәт турында әйтә Аллаһ Тәгалә. Ярдәм сорагыз Аллаһ Тәгаләдән, ярдәм сораган вакытыгызда ике әйбер белән ярдәм сорагыз ди. Ике әйбер бар, бик зур гыйбадәт. Вәстәгыйну бис-сабри вас-салати. Ике әйбергә сыеныгыз. Беренчесе сабырлык, түземлек. Үзеңне тыеп калу авыр вакытларда, мәшәкатьле вакытларда, кайгы, хәсрәтле вакытларда үзеңне тыеп калу сабыр дип атала. Хабсун нәфс. Үзеңнең нәфесеңне тыю. Вассалати һәм намазга ди. Намаз белән ярдәм сорагыз ди. Намазда булыгыз ди. Әгәр дә пәйгамбәребезгә берәр нинди күңелсез хәбәр килсә, ул тәһарәт алып ике рәкәгать намазга баса торган булган. Бу җәмәгать сөннәт. Авыр бер кайгы килә кешегә. Көтелмәгән. Җәмәгать ул көтеп торган вакытта икенче төрлерәк ул. Кемдер ята үлем түшәгендә, инде байтак озак еллар ята. Ләкин җәмәгать әгәр кинәт кенә бер кайгы килсә, менә шушында Аллаһ Тәгалә сабыр булыгыз ди. Түземле булыгыз ди. Вә иннәһә ләкәбиратун. Ул ди, менә шушы санаган әйберләр, ике әйбер. Ул бик авыр әйберләр ди. Ләкәбиратун ди, ләкәбиратун. Ләкәбиратун. Иң зур, мәшәкатьле шундый авыр әйбер, җиңел дип әйтеп булмый. Һәм сабыр ит дип әйтергә дә җиңел. Кешене юатырга да җиңел, җәмәгать. Сабыр бул инде, түземле бул инде, дип әйтеп. Ләкин җәмәгать үзеңнең башың аша узган вакытта гына аның нинди авыр икәнлеген аңлап була, җәмәгать. Ва иннаһа лакабиратун. Илля Аллаһ Тәгалә искәрмә ясый, искәрмә. Исключение. Искәрмә ясап, ясап әйтә, авыр түгел ул ди, иллә мәгәр кемнәргә? Иллә галәл хашигин. Ул инде бөтенләй аларга рәхәт дигән сүз түгел, алар аны җиңел уздыралар ди, хашиг булган кешеләрдән кала ди. Аллаһ Тәгаләгә чын күңелләреннән бирелеп, күңелләре белән үзләрен Аллаһка тапшырган кешеләр хашиг була. Хушук белән, мәсәлән, намаз уку, хушук белән гыйбадәт кылу. Ягъни үзеңне тапшыру Аллаһ Тәгаләгә. Һәм нәрсә дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә? Ва башширис сабирин ди. Шатландыр, сөенечле хәбәр бир шул сабыр итүчеләргә ди. Ва башширис сабирин. Әлләзина иза асабатхум мусибатун калу инна лиллаһ. Әгәр дә аларга көтелмәгән җирдән килә икән бер кайгы хәсрәт, сынау, ул мусибә дип атала. Ки, ни өчен мусибә дип? Сине эләктереп ала ул тотып, кинәт кенә. Синең ул бугазыңнан эләктерә. Синең җәмәгать селкенергә дә хәтта сине шок хәленә китерә, шаккатырырлык. Шушындый авырлык килә кешегә, шушындый хәсрәт. Менә шул вакытта җәмәгать иң беренче инна лилләһ дип әйтүчеләрне, без бит Аллаһыныкы дип әйтүчеләрне шатландырды. Ва инна иләйһи раҗиун. Һәм без Аллаһка кайтабыз бит. Ул менә синең киткән кешең дә аның янына кайтты. Без дә кайтабыз бит, иртәме, соңмы дип әйтеп, Аллаһны искә алучыларны шатландырды. Инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗиун дип әйтеп. Һәм җәмәгать менә шул урында әйтәсем килә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламның хадисен. Сабыр булу ул җәмәгать әйткәнемчә сөйләргә, өйрәтергә, тынычландырырга, юатырга җиңел. Бер хатын кабер янында, баласының кабер янында елаган вакытында, ул үксеп елаган инде җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аның яныннан үтеп барган вакытта, "Я әмәталлаһ, иттакиллаһа васбири" ди. Аллаһка карата тәкъва бул һәм сабыр ит ди. Сабыр ит. Җәмәгать карагыз, әни кешегә иң якыны, әтигә, әнигә иң якыны нәрсә ул җәмәгать? Ул бала. Менә күптән түгел җәмәгать, үзегез беләсез, мөселман кардәшебезнең улын, газиз улын җирләп кайттык. Бу аңа кинәт килгән бәла җәмәгать. Ул нәрсә дип әйтте? Шушы аның сүзен әйтәсем килә. Җеназа вакытында, вагаз сөйләгән вакытында әйтте. Мин элек ди. Проблемаларым бар. Монсы юк, тегесе юк. Нишләргә инде? Монсы килеп чыкмый, тегесе килеп чыкмый дип әйтеп, проблема бар дип яши идем ди. Булмаган икән минем проблемаларым ди. Әти кешенең җәмәгать йөрәге изгәленә. 15 яшьлек малай фаҗигале рәвештә китеп барды җәмәгать. Проблемаларым булмаган икән ди. Һәм ул Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен үзендәге шушы күңелендәге хис, кичерешләрне, хисләрне күрсәтмәскә тырыша, тырышса да җәмәгать, нинди авыр ул кешегә, һәм ул кеше җәмәгать сабыр итте. Аллаһ Тәгаләдән сабырлык сорады һәм рәхмәт әйтте бөтен шушы килгән кешеләргә юатканыгыз өчен, килгәнегез өчен, бердәмлегегез өчен мин иң бай кеше диеп. Нәрсә белән бай кеше ди? Сезнең белән бергә, сез минем белән бергә булганыгыз өчен, бердәм булганыгыз өчен сезгә рәхмәт дип рәхмәтен әйтте җәмәгать. Менә бу Аллаһ Тәгалә җибәргән сынау, бу хатын синең ди пәйгамбәребезгә әйтә. Ул аны әлбәттә белми кем икәнлеген. Аның шундый хәсрәт башында. Һәм ул әйтә, синең башыңа миңа килгән хәсрәт килгәне юк ди. Каян беләсең син минем хәлемне дигән. Пәйгамбәребез сүз куертып тормый китеп бара. Анарда аңа әйтәләр, эй Аллаһның бәндәсе, син бит Аллаһ илчесе белән сөйләштең ди. Ә пәйгамбәребезнең җәмәгать саллаллаһу алейхи ва сәлләм җиде баласының алтысы җәмәгать әйтергә генә җиңел. Ул бит без тарихны өйрәнәбез, сираны өйрәнәбез. Менә пәйгамбәребезнең шул хәле баласы булган, менә шул хәле исемнәрен беләбез. Менә үлгәннәр җәмәгать ул ничек кичергән аларны җәмәгать? Үзе үлгәннән соң кызы Фатима гына Кала. Анса да әтисеннән соң 6 ай чамасы узгач китеп бара Аллаһ хозурына. Балаларын җәмәгать озата пәйгамбәрем 6 баласын. Җиңел булганмы? Теге хатынның сүзе дә дөрес түгел. Син минем хәлемне каян беләсең дигән вакытында. Сиңа миңа килгән кайгы килмәде, килгәне юк дип. Шушы хатын шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең өенә барып, Килеп керә дә әйтә, Эй, Аллаһ илчесе, мин бит сине танымадым, ди. Шушылай әйтмәгән булыр идем, ди. Һәм җәмәгать шул вакытта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм тарихта калган кыска гына сүзләрне әйтә, җәмәгать. Аның кебек әйтеп тә булмый, тырышсаң да. Чөнки ул каймагын әйткән, ул әйткән ас-сабру гиндә садматил ула ди. Сабырлык ул ди, сиңа килеп бәрелгән вакытта сабырлык санала ди. Берәр атна узгач түгел. Анда инде кеше әзрәк тынычлана барыбер. Әзрәк шунда кеше хәленә кайта башлый. Ул инде әзрәк сөйләшә башлый, әзрәк тамагыннан ризык үтә башлый аның. Әзрәк, әз генә тынычланып йоклый башлый әкрен генә. Бер атнадан соң җәмәгать ул тынычлану һәм сабыр итү сабырлыкка саналмый. Менә сиңа хәбәр китерәләр. Берәр туганың белән нәрсәдер булган, балаң белән нәрсәдер булган дип. Менә шушы вакытта сабырлык була җәмәгать. Аллаһ Тәгалә менә шундыйларны әйтә, "Ва башширис сабирин" ди. Сабыр итүчеләрне шатландыр ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дәрес биргән вакытта түгәрәккә бер кеше килеп йөри торган булган. Үзе, үзе белән баласын ияртеп йөри. Баласын кочаклап утыра дәрес алган вакытта бер вакытны җәмәгать бу кеше дәрестән югала никтер, дәрестә күренми башлый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм юксына да фәлән кеше кайда икән ди, күренми ди. Баласы үлгән икән җәмәгать. Дәрескә йөргән вакытында баласын кочаклап утыра бит инде. Пәйгамбәребез сорый. Яратасыңмы балаңны ди. Теге кеше сәерсенә шундый сорауга. Ничек балаңны яратмыйча була? Ул ничек дип әйтә җәмәгать? Аллаһ Тәгалә ничек сине ярата, мин ул баламны шушылай яратам ди. Сине Аллаһ Тәгалә яраткан шикелле мин ул баламны яратам ди. Шушы җәмәгать, шушы кешенең баласы үлеп китә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аны чакыра. Балаң үлгән икән ди. Әйе ди. Эчендәге бөтен шушы кайгысы, хәсрәте белән җәмәгать. Менә без аны сөйләгән вакытта күз алдына китерергә тиешле без үзебезнең бала белән шул вакытта гына җәмәгать әзрәк аңлап булачак аны. Әйе ди Аллаһ илчесе ди, балам үлде ди. Күзенең нуры. Пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә, саллаллаһу алейхи ва саллям? Менә ди, сиңа ике юл, вариант бирсәләр ди. Беренчесе, шушы балаңа Аллаһ Тәгалә гомер бирә. Аның белән бергә яшисең ди, рәхәтләнеп ди. Шушы балаң белән гомереңне уздырасың. Бу беренчесе. Икенчесе ди. Менә кыямәт көне җитә ди. Мәңгелек. Бу дөньяга кире кайтып булмый торган мәңгелек. Иң кыйбатлысы. Валал ахирату хайрул лака минал ула. Бу бусына караганда ахирәт хәерлерәк ди, Аллаһ Тәгалә әйтә сиңа ди. Менә икенче вариант ди. Менә кыямәт көнендә ди, шушы балаң ди, җәннәтнең ди, кайсы ишегеннән килсәң дә, Сиңа ишекне ачып торса ди, кайсы ишектән килсәң дә ди, кайсы яктан килсәң дә, сиңа ди, ишекне ача торган булса ди, һәм беренче вариант, бөтен гомереңне аның белән уздырасың. Кайсысын сайлыйсың ди, бу кеше әйтә икенчесен ди. Шатлыклы, сөенечле хәбәр бирә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Шушы әти кешегә, шушы әни кешегә үзенең баласын югалткан вакытында иң беренче җәмәгать, иң беренче Аллаһ Тәгалә шушы кешегә карый да нәрсә дип әйтте дип әйтә үзенең фәрештәләренә. Үлем фәрештәләре кайткач, Аллаһ Тәгалә алардан сорый. Кайда булдыгыз? Шунда булдык. Бер бәндәңнең баласының җанын алдык. Вакыты җитте. Минем бәндәмнең баласының җанын алдыгызмы ди. Вафат иттердегезме? Әйе ди. Аллаһ Тәгалә җәмәгать бу хадис кодси икенче тапкыр сорый. Ничек иттереп җәмәгать сорый Аллаһ Тәгалә? Ә кабылтум самарата фуадихи ди. Сез ди аның ди йөрәгенең ди җимешен тартып алдыгызмы ди. Ни өчен җәмәгать? Чөнки бу сабыр итүләрнең иң зурысы җәмәгать. Сез аның йөрәгенең җимешен тартып алдыгызмы ди. Әйе диләр шушы фәрештәләр. Нәрсә дип әйтте соң бәндәм дип сорый. Аллаһ Тәгалә белә торып сорый. Фәрештәләр әйтәләр: "Хамидәкә вәстәрҗа." Сине мактады. Әлхәмдулилләһ дип әйтте ди. Без кайчан җәмәгать, э, менә дөресен генә әйткәндә, без кайчан әлхәмдулилләһ дип әйтәбез? Кайчан? Хәлләр ничек? Син майда сыр кебек йөзгән вакытта әйтәсең, син әлхәмдулилләһ барысы да әйбәт дип. Ләкин җәмәгать, әгәр мәшәкатең булса, без аны әлхәмдулилләһ дип әйтергә кирәк дип уйламыйбыз. Без шунда ук тотынабыз зарланырга. Ә ул, әлхәмдулилләһ, ул бит барысы да әйбәт минем дигән сүз түгел. Мин бик каты шатланам әле, шатлыгым эчемә сыймый дип әйткән вакытта әйтелми ул сүз җәмәгать, ул әлхәмдулилләһ, ул мактау, Аллаһ Тәгаләгә һәр вакытта мактау. Бирсә дә мактау, алса да мактау, ул бит җәмәгать Аллаһ Тәгаләнеке. Һәм менә шушы вакытта ди, синең бәндәң ди, баласының ди үлгәнен белде ди. Һәм әйтте ди, иң беренче сүзе, Әлхәмдулилләһ. Йөрәге сыкрап, Әлхәмдулилләһ дип әйтә ул аны җәмәгать. Йөрәге сыкрый аның. Ул аны шатланмый. Ул бит җүләр түгел. Әлхәмдулилләһ һәм әйтә инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗиун истирҗа дип атала. Аллаһ Тәгаләгә кайту. Ул Аллаһ Тәгаләнеке без һәм Аллаһка кире кайтабыз без бер вакытны дип әйтте ди. Һәм шул вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә: Әй фәрештәләрем ди, Шушы бәндәмә ди, аерым бер йорт салыгыз ди, йорт, ягъни сарай, дворец, аерым үзенә салыгыз ди, шушы бәндәмә ди, дворец. Вәсәммуху бибәйтил хамд. Һәм шушы йортка исем бирегез ди. Хамд. Аллаһ Тәгаләне мактау йорты дип әйтеп. Исем бирегез ди. Аллаһ Тәгалә шушы бәндәсенә җәмәгать сабыр иткәне өчен шушындый сыкрам, ягъни теле белән теләсә нәрсә әйтмичә, нәрсә өчен бу миңа бу кайгы, мәсәлән, синең бетте әҗереңне юкка чыгарды. Нинди гөнаһым аркасында бу? Ник миңа бөтенесе? Минем нинди гаебем бар? Бу җәмәгать Аллаһ Тәгаләне мактауга керми, ә бәлки Аллаһ Тәгаләне гаепләүгә керә. Менә бу җәмәгать бик зур гыйбрәт безнең өчен. Шушы хадисләр Бик зур гыйбрәт. Менә шушы хатын турында, шушы хатынның йөрәге өзгәләнгән вакытта пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә анарга? Һәм менә шушы сәхабә үзенең баласын югалткан. Һәм шушы баласын югалткан сәхабә сайлый җәмәгать нәрсәне? Кыямәт көнендә балам миңа җәннәтнең ишеген ачып торуны сайлар идем ди. Мин шуны сайлыйм ди. Җәмәгать, мондый Аллаһ Раббыбыз бит нәрсә дип әйтә? Ва ланабluwannakum ва ланабluwannakum. Бу җәмәгать вәгъдәдә Аллаһ Тәгалә шушы вәгъдәнең башында да ныгыткыч кисәкчә куя. Лә дигәнне. Һәм ахырдан тагын нун хәрефе белән тагын ныгыткыч, ныгыткыч кисәкчә куя. Без сезне һичшиксез сынаячакбыз ди. Ничек? Бишәйим минәл хауф. Ниндидер бер куркуның бер кисәге белән ди, әз генә. Чын бөтен бик каты курку белән түгел, ә бер читен генә җибәрәбез куркуның ди. Минел хауф вәл җугы сезне ачлык белән сынарбыз. Вә нақсим минел әмвал малыгызны киметеп. Вәл әнфус сезнең якын кешеләрегезне кинәт кенә алырмын үз яныма ди. Сынармын ди. Вә нақси минәл әмәл вәл анфуси вә сәмәрат. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, вә бәшширис сабирин. Шушындый сабырлыклар вакыт, шушы авырлыклар вакытта шундый күркәм сабырлыклар күрсәткән кешеләремне, бәндәләремне шатландыр ди. Кемгә әйтә? Пәйгамбәребезгә әйтә, шатландыр ди. Ләкин җәмәгать, без үзебезгә дә, балаларыбызга да, күршеләребезгә дә, башка мөмин мөселманнарга да мондый мәшәкатьләрнең, авырлыкларның килүен теләмибез. Пәйгамбәребез дә дога кылган. Шундый мәшәкатьләрдән, шушындый авырлыклардан, шундый сынаулардан үзең сакла дип. Төрле йогышлы авырулардан, төрле тән бозылу чирләреннән дә, яман чирләрдән Аллаһ Тәгаләдән саклауны сораган Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Ләкин җәмәгать, әгәр дә Аллаһ Тәгалә бирде икән сиңа сынау, менә шушындый рәвешле сабыр итәргә тиешле булабыз. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да менә шушындый ике зур әйбергә үзебезнең күңелләребезне бәйләп, сабырлыкка һәм намазга басып, намаз аркылы һәм сабырлык аркылы Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорап, аның сөекле коллары, сөекле бәндәләре булып яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә барыбызга да насыйп итсә иде. Вальхамдулиллахи раббил аламин. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء.